Chetelde iyde, baratık iyde Tatarcha söyleşirge gerek benimçe bağlarında. Менә өйдә сөйләшсәң татарчаны саклап калып була дигән әйбергә бик ышанып бетмим. Гәрчә минем ике улым дагын татарчаны бүгенге көндә дә камил беләләр. Татар телен саклар өчен татарча җырларга, сөйләшергә, аралашырга кирәк, өйдә сөйләшергә кирәк. Менә шуны башларга кирәк. Алар инде тирәнтен кирәк икән анда менә булай. Безнең язучылар да бар, композиторлар да бар, шагыйрьләр да бар, аны сөйләүчеләр күп. Просто эшләргә кирәк. Татарча сөйләштер өчен татарча сөйләшергә кирәк була. Татарча сөйләшергә кирәк. Татарча сөйләшергә кирәк иң беренче рәттә менә тел ачылганнан башлап, әни дип ачылырга тиеш. Татарча сөйләшергә тиеш, өйдә татарча сөйләшергә тиеш. Әгәр дә без өйдә дә сөйләшмәсәк, башка җирдә без аны күрмәйбез. Татарча сөйләшү модны булырга тиеш. Без беләсеңме нәрсәдән куркыттык үзебезнең халыкны. Без акцентта сөйләшергә тырыштыру. Нәрсәгә кирәк ул? Менә бу. Кирәк акцент белән сөйләшсен, рәхәтләндереп, кайсындыр әйтеп бетермәсен, әмма ул үзебезнең телдә сөйләшсен. Иң беренче ул әтиәндән тора, гаиләдән тора. Гаиләдә татар телен олылыйлар икән, ул кирәк икән, зурлыйлар икән, ул баланың күңелендә мәңгелеккә сеңеп кала торган. Тәрбия башлана гаиләдән. Татарча китап укырлар, куша минемнәр, журналлар укырга кушам. Татар каналларын карарга кирәк, татар музыкасын тыңларга. Гомумән безнең өйдә Аллага шөкер менә Алисәдән дә һәр вакыт татар музыкасын Илһам Шакировны тыңлыйлар алар, Хайдар Бегешевны тыңлыйлар алар. Мине даже тыңламыйлар алар. Гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк, иң мөһиме. Татарча җырлар тыңлатырга кирәк, татарча сөйләшергә кирәк. Хәзерге көндә балалар әлбәттә телефон инде менә. Бөтен начарлык та, яхшылыгы да, начарлыгы да менә шул телефон аша. Күбрәк татарча сөйләшергә һәм дә менә бу телефоннардан аерылырга. Өйдә татарча сөйләшергә, бөтен җирдә татарча сөйләшергә балаң белән китаплар укырга. Садикта мультиклар карап өйрәнергә инде берничә тә булмый, берничә туктатып булмый. Үзең самый главный татарча сөйләшергә тиеш.